Алабуга шәһәрендә торак йортларны капиталь сөкләндерү буенча быелга билгеләнгән эшләр ахырына якынлаша. Бер үк вакытта киләсе елда сөкләндерелергә тиешле йортлар да ачыкланды. Шәһәр манарасы Алабуга символы. Ул калага аскы яктан килеп кергәндә юл өстендә кала. Тукай урамындагы 40-нчы йортта әлеге рәсем капиталь ремонт вакытында барлыкка килде. Йорт буялган, балконнар, аскы кат диварлары тышланган. Әлеге 5 катлы йорттан тыш быел тагын 23 йортка капиталь ремонт ясалырга тиеш. В прошлом году было больше. В этом году почему меньше? Потому что часть домов мы перенесли сроки на 22 год в связи с удорожанием материала, это металл. Узган ел күбрәк йорт сөкләндерелгән иде. Планга кергәннәрнең кайберләре 2022 елда ремонтлана. Соңгы вакытта металл әйберләр нык кыйммәтләнде. Акча җитмәгәнгә кайбер йортларда эш тоткарланды. Быел төп игътибар диварларны җылытуга бирелде. Андрей Тамилин сүзләренә караганда, беренче чиратта бу җылы өчен түләүне экономияләү өчен кирәк. Тукай урамындагы 41-нче йорт яшәүчеләр дә шундый матур яңарышка шат. Йортка инде 40 ел, ә диварны ремонтлагач балконнарны аскы катны ташлаганнан соң ул шактый үзгәрде. Йортта яшәүчеләр дә канәгать. Йортыбыз танымаслык булып үзгәрде, матурайды. Фатирларда җылы булыр. Ремонт ясаучыларга рәхмәтебез зур. Нефтчеләр проспектындагы 60-нчы, 62-нче, 64-нче, 70-нче, 72-нче йортларда зикләндерелде. Диварлары җылыткыч материаллар белән тышланды. Шулай ук Азин, Кече Покров урамнарындагы Тынычлык тыкыргындагы беренче йорт та яңартылды. Мәрҗәни урамындагы 28-нче һәм 30-нчы номерлы йортларда лифтларны алыштыралар. На сегодняшний день из 24 домов, 12 домов 100% завершены капитальный ремонт. 24 йортның 12-сендә барлык ремонт эшләре тәмамланды. Файдалануга тапшыру турындагы актлар төзелде. Инженерлык челтәрләрен алыштыру буенча да күп кенә эшләр башкарылды. 24 йортны сөкләндерүгә 168 миллион сум акча тотыла. Капиталь ремонтка акча җирле һәм республика казнасыннан бирелә. Шулай ук милекчеләрнең акчасы да тотыла. Алабугада быелга билгеләнгән капиталь ремонт эшләрен сентябрь ахырына төгәлләргә планлаштыралар. Көз көннәрендә киләсе елга ремонтланырга тиешле йортлар исемлегендә формалаштыралар. Фәнис Мөхәммәтов, Гөлназ Гайни, Алабуга.